Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез. Бүген Дөнья студиясендә кунакта шагыйрь, прозаик, драматург, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе һәм минем якташым Хәбир Ибраһим. Хәбир абый, исәнмесез? Исәнмесез. Мин бүген үзебездә менә кунакта күрүгә, Дөнья студиясенә килүегезгә бик шатмын. Мин дә рәхмәтен белдерәм чакырган өчен. Рәхмәт сезгә бик зур. Хәбир абый, менә күптән сөйләшәсем килә иде сезнең белән. Язучы буларак кына да түгел, инде сезне балачактан ук белгән кеше буларак, бит менә якташым дип әйтеп үттем. Башта ук серне ачып куям. Без сезнең белән икебез дә апас ягыннан. Күрше авыллардан, Минәлмәндәрдән, сез Бернаштан. Бу гына да якташлык түгел. Безнең әти-әниләребез гаилә дуслары булган. Сезнең әтиегез Кәбир абый Ленин колхозының рәисе. Минем әтием Хадый шушы Ленин колхозы рәисенең урынбасары, алар гомер буе бергә эшләделәр. Безнең әти-әниләребез дуслар булдылар. Бер-берсенә кунакка ирештеләр. Шулай бит. Шуңа күрә безнең бүген сөйләшер сүзләребез, искә алыр хатирәләребез бик күп. Ләкин мин үзебезнең әңгәмәбезне әлбәттә сезнең тормышыгызда булган иң матур соңгы вакыйгаларның берсеннән башлыйсым килә. Сез бит инде безнең укучыларыбызга, үзегезнең укучыларыгызга яңа китабыгызны тәкъдим иттегез. Бит менә минем кулымда күп кенә китапларыгыз арасыннан соңгы чыккан китапларның берсе, гадәттә бит инде әйтәләр кайнар табадан төшкән дип, бит бик үзенчәлекле исем белән "Ышанма, күз яшьләремә" дип атала. Менә яңа китапларыгызның берсе, мин моны әле укырга өлгермәдем. Мин аны сиңа бүләк итермен. Язып, автограф белән, яме? Рәхмәт бик зур. Шулай да, менә хатын-кыз буларак, ул мине бераз гына уйга калдыра. "Ышанма, күз яшьләремә". Ни өчен шундый бераз гына серле, шул вакытта пессимистик атама? Беренчедән бу повестьның исеме. Повестьның исемен мин куйдым инде китапның менә исем иттереп. Ул, дөресен әйткәндә, менә минем хатынның, Лилияның апасына багышланган әсәр ул. Ул документаль дип әйтеп булмый аны. Менә беләсезме, реаль кеше турында язу бик авыр. Ни өчен авыр? Чөнки менә ул сөйләдә, аннан соң әгәр дә башка телдә язсаң фантазияле, ул әйтә кеше, бу минем белән мондый хәл булмады ди. Шуңа күрә реаль кеше турында язуы бик авыр. Шуңа күрә инде мин аның тормышыннан чыгасым килмәде. Һәм аның тормышы чынлап та драматичный. Буны бүгенге көндә инде ул бик уңышлы табибә, бүгенге көндә инде ул үзенең клиникасы бар, үзенең тормышта үзен тапкан кеше ул. Әмма дә ләкин менә яшь вакытта ул шушы ире белән аерылышырга туры килә. Менә бездә бит инде хатын-кызны һәм гомумән ир кешенең бердән-бер бик көчле проблемасы ул теге, ничек дип әйтим инде, шок кеше өчен аерылышу. Менә шушы моментларга күздә тотып, шушының нигезендә мин шушындай әсәр яздым. Анда ни өчен әйтә ул "Ышанма, күз яшьләремә" дип? Алар тагын очрашканнар кайдыр, классташларның кичәләре була бит инде, ире белән очрашкан. Син ди, укымыйсыңмы, нидәсеңме ди, үзеңне ди, юк, син мин ди, шунда җылаган ул. Наиләне, героиня җылаган да инде, моңа инде элеккеге әйткән, син җылыйсың ди, сиңа авырдыр дип әйтә, юк. Миңа авыр түгел, мин үземне җиңдем, син минем күз яшьләремә ышанма дип әйткән ул. Менә шушының турына чыккан. Хатын-кызлар бик ярата торган тема инде бу. Бит. Гомумән менә Хәбир абый, мин сезнең барлык әсәрләрегезне дә укытым дип әйтә алмыйм, алдашып утыра алмыйм. Әмма дә ләкин мин сезнең иҗатыгыз белән таныш. Сез үзегезнең әсәрләрегездә проза әсәрләре күз алдында тотыла, әлеге драма әсәрләре түгел. Ничектер язучы буларак сез үзегезнең геройларыгызны газапларга һәм шул газаплар аша сезнең әсәрне укучыларны да ничектер эмоциональ яктан газаплап, бераз ниндидер интригада тотарга яратасыз. Менә бу махсус эшләнәме? Или үзе шулай килеп чыгамы? Формулировка бик кызык булды. Молодец, ничектер менә галимнәрчә әйтеп куйган формулировка кызык кына булды бу формулировка. Нәрсә әйтмәкче булам? Мин беренчедән бит инде, мин һәрвакыт әйтәм, мин инде беренчедән мин шагыйрь, икенчедән мин драматург. Менә мин проза әсәрен язганда, аны ничектер ни белән язам, теге композициясын корып. Менә күп кенә, ни өчен менә күп кенә әйберләр, менә әсәрләр языла, проза әсәрләре. Укыйсың, су күп. Действие юк, интрига юк, сюжет юк. Ә мин яратам сюжет, интрига һәм действие. Мин чөнки драматург. Мин өйрәнгән сәхнәдә, әгәр дә синең анда шушы эш әйберең булмаса, синең әсәреңне тамашачы карамый. Һәм мин инде монда да прозада шушы әйберне кулланам, һәм мин уйлыйм, әйтәм,
Min bit укучым бар. Укучыга кызыкмы бу? Әгәр дә моның бер сюжет та булмаса, интрига да булмаса, һәм каршылык та булмаса, газапланулар булмаса, кемгә кирәк мондый әсәр? Һәм мин күбрәк тормыштан алырга тырышам менә бу вакыйгаларны. Фантазия белән язганда да мин шушы фантазияләрне мин тормыштагы реаль тормыш ниләр белән, күренешләр белән тулыландырам. Укучы ышансын өчен. Укучыны ышандыра белергә кирәк. Әгәр дә укучы синең язганыңа ышана икән, ул вакытта синең язган әйберең отышлы була. Менә шулай булды. Хәбәре менә еш кына әңгәмәләр оештырырга туры килә, шагыйрьләр белән дә, язучылар белән дә әйбит. Менә алар арасында бар шундый кешеләр, алар әйтәләр, менә мин үземнең әсәремне язганда, мин ничектер үземне тормышта гомумән бер үзем калган кебек хис итәм дип. Язу беләсез, менә мин Карабатта да әйтәм. Менә язучы, чын язучы. Ну, мин инде үземне чын язучыга кертәм инде. Ну, ул ике тормышны яши, ике тормышта яши. Гази тормыш аның, менә будничный тормыш, һәм аның иҗади тормышы. Менә шушы икесен дә алып барырга кирәк бит тормышта. Ул бик авыр әйбер. Әйе. Аны язмаган кеше аңламый. Аны уйлыйларда, утырды да, язды да, гонорарын алды да, сөйнеп йөри дип уйлыйлар. Алай гына түгел. Аны язганчы бит әле күп уйларга кирәк. Күпме баш сүгәргә кирәк, күпме геройларны өйрәнергә кирәк. Менә минем Хәләфчик дигән повестем чыкты. Ул кешене, Хәләфчикне, ул журналист, ул аны күп кешеләр беләләр. Ну, әзрәк кенә шулай алдакчы инде ул, әзрәк кенә шундый юморист. Мин аны 10 ел өйрәндем ул кешене. Шушы Хәләфчик дигән повестны языр өчен. Димәк, мин беренчедән образны өйрәнергә тиешмен. Ә менә бу ялгыз калу мәсьәләсендә чынлап та язучы ул һәрвакытта ялгыз. Ул менә аның гаиләсендә тегенчектер хатын да аңласа да, бәхетле тормыш булса да гаиләсендә, ул барыбер ялгыз кала. Менә миңа хатын әйтә, менә ди кайсы вакытта мин сиңа сорау бирәм ди, син мине ишетмисең ди. Син кая киткән буласың ди, мин кая киттем, мин язам әйтәм, башым минем эшләп тора бит әйтәм. Тәүлегенә 20 сәгать эшләп тора әйтәм. Мин җаклаганда да төшләр күрәм һәм аны кулланам. Тормышта да шул повестьта да кулланам әйтәм. Син кая мәткә киткән кебек ди. Менә мин сиңа сорау бирәм, син мине ишетмисең ди. Әйтәм, ишетергә менә шушы вакытта син әйтәм, миңа сорау бирәсең. Аны бер шигыремдә дә менә бер укырым, менә шигыремдә дә мин шушы процессны әйтеп бирдем. Менә шушы психологик моментны, халәтне мин бер шигыремдә тасвирладым. Хәзер мин аны яттан белмим, но аны укырга була соңыннан. Менә ул анда аңлашыла. Ничек, менә язучы ничек керә транска? Ул транска керә кирәк. Ул теге былай гына утырып яздым түгел. Менә кеше мин югалтам дөньяны. Кирип китәм мин шунда. Мин кешене күрмим. Вакыт телевизор эшләп торсаң да акырып, хәт биеп торсыннар. Мин язам икән. Всё, мине беркем дә тота алмый. Менә шушындай ни белән мин. Кайбер кешеләр бит әйтелә язучылар, миңа тынычлык кирәк. Мин радионы сүндерегез, йомшак басып йөрегез. Миңа барыбер. Мин үзе транска кергән булам. Мин керә беләм транска. Һәм шунда миңа беркем дә комачаулый алмый. Ләкин менә мондый халәттә яшәү, ул ничек дип әйтим, транска керү. Ул сезнең өчен газапмы, ләззәтме? Аны ике төрле була инде. Ул газап та бер караганда, икенче караганда ул ләззәт тә ул. Дөресен әйткәндә. Газабы нәрсәдә? Менә газабы нәрсәдә аның? Әйтик, менә газабы бит инде ул гел сине газаплый ул тема. Аны гел язырга кирәк. Ниндидер күңелдә бер борчу булып тора име? Менә Чеховның теге шайкасында да Тригорин әйтә. Ну, язучы булуның нәрсәдә, ни кызыгы бар? Бер әсәрне язасың, тәмамлыйсың, икенчесенә тотынасың. Шулай бит инде. Безнең дә шулай бит инде. Бер әйберне язабыз, тагын икенчесенә тотынабыз. Ул теге битми торган һаман бер әйбер ул теге процесс конвейер кебек бара ул. Шуңа күрә менә газабы ул бит инде хезмәт барыбер, аны бит инде, аны бит язу бит инде инә белән кыю казы кебек инде ул. Ләззәте соңыннан менә шушы әйбернең барып чыккач, халыкка барып ирешкәч, халык синең язганыңны аңлагач, һәм әйтик, мин инде драматург, мин бик күп премьерлар булды, бер 40-ка якын премьера куелды минем. Менә шунда халык тамашачы кул чабып утыра син язган әсәргә. Аннан да зур минем өчен бәхет һәм ләззәт юк дип уйлыйм мин. Менә шулай ике яклап ул. Менә драматургия турында үзегез дә сүз кузгаткач, Хәбир Ибраһим өчен кабат рәхәте, михнәте турында. Драматург булу, пьеса язу рәхәтрәкме, әллә проза әсәреме? Кайсы әйбәтрәк, тизрәк туа? Ну, мин бит инде башта шигырьләр белән башлаган идем. Мин шигырь белән килеп кердем 30 яшымда. Аны вакытта әле мин 30 яшында инде шагыйрьләр китеп баралар да син әйткәндә. Мин турда күп сөйләдем сиңа, кабатланасым килми, син тапшыруда. Менә бу нигә пьеса язу ул
Neşet дип әйтәм инде. Мин башта аннан соң бит инде минем пьесаларым куела башлады. Адым студиясында куелды, менә җырлап керәбез, җырлап чыгабыз һәм башка әсәрләр китте. Шуннан соң мин инде шактый күп куела башлады. Фильмнар да чыга башлады. Балалар өчен менә минем калай әтәч дигән әсәр чыкты. Үзем телевидениедә эшләгәндә шактый белән чыкты. Шуннан мин инде моның ләззәтен таба башладым. Чынлап та премьера дигән әйбер бар. Менә ул премьера алдыннан бик каты мин тулкынланам, борчылам. Һәм инде матур килеп чыккач инде мин сөенәм инде. Мин төннәр буе йокламыйм. Ул бик кызык әйбер, ул бик зур шок дөресен әйткәндә организмга. Менә көтеп торасың бит. Кабул итәрме халык синең язган әсәреңне? Кабул итсә инде рәхәт инде. Мин шуңа күрә мин халык өчен язарга өйрәндем. Мин халык өчен язучы, драматург да. Шуңа күрә инде шуннан соң где-то 17 елларда минем үзем язган әсәрләр куелмый башлады. Режиссерларга барасың инде бик югарыдан торып сөйләшәләр инде менә болай гына вакар гына сөйләшәләр минем белән. Мин бит инде алардан үземне ким санамыйм. Гафу итегез, мин ниндидер кайда бетергән режиссер алдында мин баш ятан кеше түгел. Мин кәбир малай дөресен әйткәндә. Мин мәйтәм ярар, куймасагыз. Мин инде кирип киттем прозага. Менә ул Ходай дигән нәрсә бар. Ходай һәр вакытта да мине вакытында менә телевидениедән чыгарып атты, Аллаһка шөкер. Анда калган булса бәлки. Ходай үз юлын күрсәтә. Үз юлын күрсәтә. Матбугатка килеп кирдем. Теге проза мәктәбен үттем. Ниде газет журналда. Һәммәндә дә шушы әйбер. Драматургиядән мин әзрәк кенә ваз кичеп, шушы нигә прозага кирип киттем, хәзер мин аннан чыга алмыйм. Ул шу кадәр рәхәт әйбер икән ул проза язу. Ул рәхәт менә үзеңә. Анда инде. Шулай да минем соравыма. Кайсысы ләззәтлерәк? Икесе дә. Икесе дә. Аермасы юк, әйме? Һеч аермасын мин күрмим, но минем бит инде театраль эшләндегем тукталмадан белән генә. Бүген көндә минем тәҗрибәләрем бик яхшы бара. Менә мәхәббәт күгәрченнәре һәм башкалары менә ниде Салават Юзеевның менә Кияү урлау дигән әсәрен тәрҗемә иттем, бик яхшы бара. Ниде бара, Чаллыда бара, кызым Кияүгә чыга дигән тәрҗемәләрем бик яхшы барды. Шуңа күрә мин театраль эшләнлектә мин туктамадым. Бу театр бит ашта китә. Онсы да бар. Онсы да бар. Онсы рәхәт бит аны. Менә сез үзегезнең пьесаларыгыз сәхнәгә куелганнан соң премьераны гына карарга яратасызмы, әллә инде репетицияларга йөрисезме? Репетициягә йөрмим мин. Бәлки ул минем минустыр. Мин теге никебе куркак куйган кебек качан да әзер булганны көтеп утырасыз. Качан чыгар икән бу дип. Аннан соң әйтәләр, менә ди шушы вакытта, менә шушы вакытта Ирланд чыга инде, шушы вакытта премьера була. Шушы вакытта мин инде хәлдән килгәнчә банкетларын да әзерлим. Мин артистларны сыйламыйча булмый. Шундый әйбер. Ләкин бит менә кайбер драматурглар алар ничектер режиссер тарафыннан үзенең әсәренә зур үзгәрешләр керткәнне яратмый. Димәк, сез режиссерга ышанасыз. Димәк, сез режиссер ничек күзаллый, шулай куйганга. Ул менә булай, төрлечә була. Кайсы вакытта язган әйбернең беренче вариантта үтеп китә. Кайбер вакытта бик каты эшләргә туры килә. Менә юк кына дип әйтмим, мин кичкенә генә пьеса куйдылар менә бу Әкият театрында, Кәтүтнең сихри төшләре дигән. Миңа режиссер Тагиров 8 тапкыр эшләтте. Болай ярамый, тегеләй ярамый, менә балаларны куркытырга ярамый, менә бу образны алып ат. Ул яза бөтенләй икенче пьесага әйләнде. Аларның үзләренең ниләре бар икән, менә бу Кушак театрының үзенең таләпләре бар. Анда балалар куркырга тиеш түгел. Анда шундый бер образ бар иде, бик шундый куркыныч. Аны алып атырга туры килде. Бөтен пьеса шушы куркыныч образ тирәсендә әйләнә. Алып аттым да, бу бөтенләй икенче пьесага әйләнде. Шулай итеп, менә анда әйберләр дә бар. 8 тапкыр эшләргә туры килә. Кайсы вакытта ул беренче вариантта да үтеп китә, ул төрлечә. Ну, режиссерларны хөрмәт итәргә кирәк, аларга ышанам инде мин. Аннан соң бит беләсезме, ул пьеса, ул гомумән пьеса язу, ул спектакль, ул бит ул коллектив эш. Анда кем генә катнашмый. Композитор, сценограф, художник, драматург, бөтенесе ул коллектив эш ул. Ул менә кайсы вакытта мин менә шулык менә Әлдермештән Әлмәндәр спектакль шулай бит инде. Мин аны укыдым, пьесасын укып карадым. Мин аны әлләсе тапмадым да кебек. Бит ничек куйдылар. Беләсезме, ул аннан да тора бит ул. Ул теге шок катып мин теге Туфан абыга үзенә әйткәнем бар. Кстати, ул менә ул сорадым мин аңа Әлдермештән Әлмәндәр дигән Туфан абый безнең белән син дип сөйләшәдер дигәндә, икебез дә драматург булгач, каян алдым әйтәм, Әлдермешен беләм инде әйтәм. Әлмәндәр әйтәм, безнең Кушавыл түгелме? Кушавылдан ди.
Мин дә шул ук сорауны бирдем. Бирдең моны. Әйе. Нәрсә әйтсен сиңа? Әйе диде. Мин ул авылны беләдер инде. Әйе диде. Менә шуннан алдым ди. Ул теге ни созвучие дигән гармония теге ни, ул теге ахаң. Әйе. Әйе. Ахаңлаштырган инде уларны. Әлдермештән әлмәндәр дип китеп чыккан. Менә нинди Шәвкәтбек Тимировлар уйнады гениальный актерлар. Һәм нинди музыкалар, нинди анда ниләр артистлар уйнадылар. Бит инде мотор дахи спектакль килеп чыкты. Менә ул коллектив шул. Менә ул бөтен күбәй бердән тора ул. Менә Кайсы вакытта яхшы пьесаны да юкка чыгарган мөмкин. ансыз да булырга бик мөмкин. Хәбир абый, менә ул бит инде әйтеп үттем, үзегез шагыйрь, үзегез драматург, үзегез прозаик, Кино сценарист. Сценарист. Кино. Фильмыгыз да төште, аңа да барып җитербез. Менә төрле жанрларга таркалып эшләү ничектер ул үзеңнең иҗатыңны тулы кешенә бер төбәккә, бер тармакка гына бирүгә караганда катлаулырак түгелме? Һәм ничектер менә үзеңнең көчеңне төрле тармакка биреп, үзеңнең илһамыңны шәшү булмый микән ул? Беләсезме, эш нәрсәдә? Шәшелеп язу түгел ул. Әгәр дә Галим минем бөтен әсәрләрне укып чыкса, шигырьләрне әйтер иде. Мин аңладым бу язучыны. Моның бөтен әйбере менә шушы Ахаң дигән китап бар монда, китап. Менә шушы шигъри китабы тирәсендә әйләнә икән. Төп нигезе менә шушының. Остиләр бит күчәре, дөньяның күчәре менә. Сезнең студиядә дөнья була инде. Дөньяның күчәре була, әйләнә торган. Менә дөньяның минем иҗатның күчәре ул поэзия. Бөтен әйбер менә минем лирик әйберләр шушы шигырьдән чыгып язган әйберләр, күбесе. Инде теге юмор, мин сатира юмор да язам бит инде. Анысы әтидән килә. Әти минем бик каты юморны кеше. Бик ни җыртырлык кеше. Ул әйтсә артыңа утырта инде, шундый кеше ул. Менә анысы минем генетик әтидән күчә. То есть мин юморны да яратам, сатирадан язарга яратам, сатирик әсәрләрдә. Миңа бөтен жанр да кызык. Шуңа күрә Ходай биргән менә әкренләп бүлеп бөтен әйберне һәм мин барысын да кулланам инде, ничәсен яшәргә кирәк. Иҗат итәргә кирәк. Әйдә менә шушы урында теге вәгъдә иткән транска кереп иҗат итү турындагы шигырьне тамашачыларга тәкъдим итик әле. Төнгә чыксам, төннәр мине яклый. Сирдәшләрем алар, кунагым. Үземә бәхет даулый. Каләм алам кулга, уйларым. Талгын гына җирдән күтәрә дә алып китә мине еракка. Син үтәсең саксыз гына кагылып. Син китәсең дәшеп кулакка. Төннәр гамын җанга салдым тагын. Сүзләр эзләп күңел кыйнала. Мин әле үз дөньям белән яшим. Сиңа урын юк бу дөньяда. Мин төннәргә җан җылысын аттым. Дер калтырап килдем яныңа. Син өстемә җылы юрган яптың. Төн агуын сиптең аңыма. Менә инде бу теге хәле җифетенә башлана шигырь. Менә шу процесс. Хәбир абый, менә шигырь китабыгыз Ахаң дип аталаймы? Менә ничә шигырь китабыгыз чыкты сезнең? Менә шушы бер шигырь китабы инде. Анысында мин үз акчама чыгардым, үз акчама дип әйтмим, минем ягънәчләрем булды. Ике абыем менә минем Заһидуллин Рәшид һәм Ибраһимов Таһир, алар инде шушы китапны чыгарырга миңа ярдәм иттеләр. Аларга бик зур рәхмәт. Шуннан бирле китап чыгарылган булмады. Ни өчен? Ни өчен сезнең шигырь китабыгыз шушы бердән-бер сезнең проза әсәрләрегез, пьесаларыгыз, тупланган җыентыкларыгыз күп. Ни өчен шигырь китабы берәү генә? Менә мин бер вакытны шундай нигә фикергә килдем, әйтәм, шигырьне бик укымыйлар халык дип. Ялгышасыз. Шуннан соң инде мин минем шигырьләрем инде чыгып барды вакытлы матбугатта. Менә шуның чыгу аркасында бәлкем мин ничектер тукталып калганмын бәлкем. Кирәген тапмаганмындыр шигырь китабын чыгарырга. Хәзер инде менә мин Гашикның җан тануын дигән шигырь инде шигырь китабы электрон вариантта эшләдем мин аны. Бүгенге көндә инде ул мине чыгарырга хәзер инде уйлап торам. Әзер инде ул әзерләнгән ул. Анда мәхәббәт шигырьләре. Минем бит китапта ике тема: мәхәббәт һәм үлем. Менә беләсезме, мәхәббәт һәм үлем. Менә шул ялгыз каен күзендә дә, ялгыз тәкәрлектә дә ул кая мәхәббәт шунда үлем, кая үлем шунда мәхәббәт, менә шундыйрак дигән. Моның сәбәбе нәрсәдә? Менә мин үземчә моңа шундыйрак сорау бирәсем килә. Мин ничек аңлыйм? Ни өчен сез мәхәббәт һәм үлем турында гына язасыз? Димәк, Хәбир Ибраһим үзе теләгән мәхәббәт януын
әллә тоймаган, ул аны шигырьләрендә бирергә тырыша, әллә инде бик газаплы мәхәббәт кичергән һәм шуның аркасында шул газабын бирә. Үлем темасы дигәндә, мин уйлыйм, сез ничектер үлемнән куркасыз, сез яшәү тәмен үзенә бер төрле аңлыйсыз һәм үлемнең якынаюыннан куркасыз дип. Мин шулай фикер йөртәм. Сезнеңчә? Дөрес, мин килешәм. Ләкин монда тегән чиктер, үлемнән кем бөтен кеше курка. Барыбыз да куркабыз үлемнән. Ул шушы нормаль күренеш, табигый күренеш. Ләкин үләсе килми бит. Беркем дә үләсе килми. Алла сакласын. Яшик әле. Яшик. Тормышлар матур, яшәргә кирәк. Менә эш нәрсәдә, монда минем шундый бер ничектер философия миндә ул, нәрсә миндә ул. Шундый бер фикер туды минем. Менә артык яратырга ярамый дигән фикер бар. Артык яратсаң, ниндидер теге хәлакәткә алып бара дигән. Аны мин бер шигырьдә дә бар ул. Артык ярату кешене хәлакәткә алып бара. Менә бит инде күп кенә без пьеса әсәрләрен укыйбыз, мелодрамаларны. Анда бит инде гел яраткан кешеләр нигә юкка чыгалар. Ничектер яраталар да, тормышларында үзләрен таба алмыйча, шушы мәхәббәтне таба алмыйча дөньядан китеп баралар. Менә шул ук әйтгәндә бик күп мисаллар бик күп. Мин кавытлатырмын шул Галия банында әйтергә була, Таһир һәм Зөһрәдә күпсен әйтергә була. Шул минем мәсьәләләрдә дә бар инде, ялгыз кайын күзендә дә, ялгыз тәкәллектәр шушыга бер артык ярату, көчле ярату үлемгә алып килә дигән гыйбарә бар миндә. Бәлки ул дөрес тә түгелдер. Бәлки мин ялгышамдыр. Ләкин менә тормышта нигәдер күп очракта шушы мисаллар ничектер тасвирлана һәм ничектер шәрәфләнә дип әйтәсем килә, ничектер килеп чыга менә шулай. Тормыш мисалларында да күрәм мин аны, улай берләрне. Мин хәзер аңладым ни өчен сез үзегезнең геройларыгызны газаплыйсыз. Үлем темасы ни өчен? Үлем темасы? Әйе. Мин бит шаян. Мин шаян йолдызлыгында туйган. Шуңа күрә шаяннар үлемгә аеруча тегән иялар. Сиземле улай берне, сизнәләр. Шуңа күрә әйтәләр бит инде шаяннар бит инде алар теге пепелга теге нигә көлгәләнәләр дә көлдән яңадан хасил булалар дип. Минем тормышта үзем шулай 2 тапкыр, 3 тапкыр туганым булды. Тудым. Үлеп туган вакытларым булды минем. 3 тапкыр шулай мин үлемнән калдым. Ул алга мин сөйләп тормыйм. Чөнки аны сөйләргә кирәк түгел. Ул мин аны беләм. Шуңа күрә мин уйлыйм. Кеше бу дөньяда теге әйтелә бит, кеше менә бу алды да үлеп китте ди. Кеше бу дөньяда әле үлемнән дә исән кала икән дигән фикергә килдем мин. Шуңа күрә минем өчен бу үлем дигән әйбер бик зур фәлсәфи мәгънәгә ия. Шуңа күрә минем иҗатымда ул бик зур урын алып тора. Минем әле менә кабул итеп бүлмәсендә дигән поэма бар. Ул менә шушы соңгы китапка керттем мин аны. Анда герой эзләп килә үзенә үлем. Моңа үлем бирмиләр теге кеше килә бит, бик зур абзыйдан керә, квартира сорага, фатир сорага. Фатирын бирмичә чыгаралар. Бу да үлем сорап керә, Газраил янына, үлем янына, үлем моңа үлем бирми. Менә шушындый әйбер теге сатирик ни ул поэма. Менә шушындый үлемгә багышлап бер поэма язган кеше мин. Аны бөтен кеше яза алмый. Аны әйтәләр менә менә Мөхлис һәм Иблис дигән повесть искә төште. Шушы Мөхлис һәм Иблисны аны куйдылар Түбән Кама театрында. Шуны куйганда режиссер Рөстәм Фатиховиндан да ни авыр хәлдә ятты. Аннан соң шуны уйнаган артист үлде. Шуннан соң бик күп анда вакыйгалар булды, начар, негатив ниләр инде. Шуннан соң инде бу бүтән куелмады, ул бармады Мөхлис һәм Иблис һәм мин аны повестька әйләндердем. Менә шушы повестьны язганда мин шул кадәр негатив күренешләр булды минем тормышта. Шул кадәр миңа авыр моментлар булды. Мин уйладым, менә шушы мин чакырганмын икән Иблисне дип. Иблисне чакырып, мин үземә зыян китергәнмен икән дигән. Мин киңәштем мин бер кешедән, ул әйтте. Повестьны тизрәк тәмамла да, ябып куй да, шуның белән котыл Иблистән дип әйтте. Ул Иблисләр дигән әйбер бар икән ул. Инде ул аны артында әгәр дә язганда, менә язып утырам повестьны, бетерәсе килә. Һәм ул шактый бик көчле повесть килеп чыкты ул. Фәлсәфи. Анда кеше үзенең җанын сата, акча өчен Иблискә. Иблис дип чыга. Менә язам, Иблис артта утырган кебек. Менә шушындый ситуациядә яздым мин. Кайсы вакытта теге котларым чыга. Куркыныч әйберләр сөйлисез. Но менә шундый әйбер бар.
Şuna göre ölüm teması, ölüm ve muhabbet teması benim icatımın en tip krizisi. Anlattım ki mekaniğini. Anladım. Mine Xabiir abi, özüm sizni tыңлайм, әйме, özüm nişektir bolacak hatirelerine koytam. Bilesmi ni işin? Siz onu özünüz bilesmi eken, yok mu eken? Mine hazır sizning yazışı bulu tarixi. Benim bolacakta ol bir kızıkkına cümle bile iste kaldı. Men onu hiç kira iske alam. Bir vakitni Kabir abi eni yanına konakka keldi. Ol bizning ati o'lgandan so'ng da so'nggi kunga qadar oyog'i yurgan kunga yurib turgan kunga qadar ol har vaqtda da menim atim bir fojiali o'ldi. Kabir abi bir vaqtda da enini tashlamadi. Ol har vaqt ona keldi, Sonya apa bilan birga da keldilar, o'zigina da keldi. Hem onlar bik uzoqlab şeyler bik demlab söyleşeler idi, dünya hallerin sirleşeler idi. Hem mine şunday kilolarının birisinde Kabir abi aytı. Safiya, bizning jüler yazışı bulmakçı buladı. Ulana ciddi qaramadı. Ulanı anlamadı. Ömrü boyu ömrün kolxozuga bağışlagan kişi ulanın kalem tutup hikaye, şiir yazıp yürüyen ol anlamadı. Ne onun turunda bunda Arkayzadullah yazıp çıktı. Bu kitapta var o. Onda koyup eti bilen bunda yaşayanlar indi. Soragan ol bizim bu günsiz malay nesesin yazışı bulam yok binde değil. Ama şul değil. Hatın kızlar turunda yazdı, muhabbet turunda. Hatsimine değil, publisistik eserler yazasın vatanımda, okurgara hatsin diye. Şunday fasonda indi. No etini onlarga bula bitindi. Eti bitindi. Ömür boyu nişektirin abini bizim önünde kubrak yarattı. O şurayı bulgat işte. Çünkü abi onun yolunu sayladı. Fakir abi. Bugünkü günde kadar. Bugünkü günde her kolhoz tartıp bara yabalak. Kolhozunda aferin. Ana bütün kişi başkara almıyor. Abi bizim bir kişilik kişi. İş yağından da kelgen bir tırış. Ben indi bir tırış kişi tügürüydüm. Ben atlaca gelmedireyim. Ben sugadır indi tekrar vaktada. Ben oğul hocalarına ezirlenmedim indirsin etkende. Yani anlamadım da, ben onun gerekini de tapmadım indi. Indi, ne söyleyeyim. Bu yazışçılık, etini anlayayım. Etigen bir kaçan da okalemedim. Ne buldu indi yaş vakitte o, nişiktir, koşulup bir kota kursetti o. Bana ben etip de gitkenim oldu, bunda kavatlanam indi. Başta o, indi benim Tirgede niçin çıkarsın, niye gerek bizge yazışı bularga. Okudu, zavadil kulturu bol, ellekim bol, naşenlik bol, şul yolunu saylasın indi. Yuvarlak kötüldü. Ben de kolhoz reisi buldum biteldi. Okumuş da, 4 klas bilendi. Metem, gerek miydi ol metem, ben buldu adamım metem. Ben kariyer yazıtıran kişi değil metem. Ben de kariyer metem. Şuna göre, ben nasıl yasa başlagaç, eyverler çığa başlagaç, eserlerim çığa başlagaç, şimdi o tağın Tirgede beni nişlepsin. Az yazasın deyip indi. Anlasın indi. Anlasın ne oldu ki yalğız tekerli filmi çıkkaç, o bana bir katı titrenip karadı. Hem şunu da etti. Da, oğlum buldurgansın dedi. Ellerin kubisi şu anda bitinde kolhoz reisi turunda sözü var. Onu bütün oyladı etisi turunda yazgan iken deyip. Eti turunda ben yazmadım. Anda ben Ramazan rolündeki bizim anda geroy var. Sonra atılı böyle öldürsün etkende ben özümne koydum şu situasiyaya. Benim şunday bir situasiya buldu. Ben yaş vakitte hemen turmuştan ketip turunda oylap жүрдüm. Şu situasiya, ağır situasiya buldu. Ben o vakitte Bulgar mektebinde şeydireyim. Anda da iş varmadı. Ondan sonra ağırıp da gittim ben. Yürek bilen de problemler buldu. Indidir tege kitu turunda öyle başlagan ben şu vakitte şu situasiyada. Mene şu Ramazan rolü de bitinden de şu eyber mene o bitinde işte kur ilerine jina kilip çıkmay hemen bakıtı yok. Bakıt bulmak nesege yaşarga degen sorav kilip de şu bitinde. Benim de şu soravını mene şu yalğız tekerli filminde birem. Eğer de bakıt yok iken nesege yaşarga stoyt вообще жить degen eyber mene şunda benim bir situasiya bulup aldı. Ulan! Gidiniz! Girmeniz onlar. Siz harap ütüşüler! Girmeniz onlar. Bu benim abıyım.
Süyüklü abıyım. Yok. Ol indi bir kimninkiden tugel. Yaşlıkının uşağım Sen minin birden bir Min senin birden bir Kil bağırım kil aşıp kuşağım Tekerlik tavşımız ekizerlik Bir konat dışarıga Köklerini kışarga yokşamım Işırıga, köklerine ışırıga, ışırıga Dünyana uşakta, min senin kışakta Kol bağırım, kol menge yuğalma Tekerlik tavışı, u yürek savaşı Sen meni hiç nazalap yuğatma Ondan soň indi men özümni jingdim, Allah'a şükür. Goýandy küç tapdym men özüme, hem dagymna şo ýaşap gitdim. Hem 30 ýaşymda gene ele men edebiýatga kirip çykdym men birinçi tapkyr men söyleyeyim, o wagtda men komendant bolup şeýdirýim. Şondan soň jürim, şeýirler ýazan betinde. Şondan bir kişi kirip çykdy meni, apşaga onaşdyrdym men any. Meňa degede ihtiram bilen o kişine, ol meňa aýtdy, sen diýip, men gorap duram sen aly. Sen bütünle komendantga şamagansın diýdi. Bu kirip kan jürisin sen diýdi. Mesela sen dindirtigi bir oýun bar gibi senin bu dünýäde diýdi. Soňra men şeýirler ýazam meýtem, meňa komendant şeýmeýtem, meňa propiska ýok meýtem, turga orun ýok. Ýaşarga kerek. Ýaşarga kerek meýtem. Soň menin dost barıp bitdi, ýerde birge okudyk bilen bilen diýdi. Bu sabadan bolup çykdy. Eýdädi şeýirlerden biri iltip berem ýerge. Soň meýtem. Soň iltmeýtem ýarar. No meýtem, kolhoz reisi malaya bitinde. Meýtem barganda meýtem обязательно bir köçden şalyp bar meýtem mene. Goýandyr bik ýaşy kipken ballar. Nitip türüp tege sosialist Tatarstan gazetine. Bir jiberdim men ana. Anasyn unutdum men ana. Şoşy sen näsesin goýa jogaldyň diýip meýtem. Näse boldy? Bardym men ýerge, şat bol senin şeýerlerini. İlde bastırga uyledi, kilsin diýip etdim meňa diýdi. Şeýerler ebet, no ezerek kol kertebez indi diýdi. No meýtem men ýarar alsam meýtem. No mene diýdi, şeýerlerini şatdy diýdi. Tuzlu balykny ýarap meýken köpken balykny almady diýdi. Bu derse galemge bilip çygardy diýdi. Ne şoý bolup çykdy. Men edebiýatga şoý kirip girdim men. 30 ýaşynda. Şulay da Haybira menim küzetülerim boýunça siz edebiýatga kilip kirgenden soň da nişikdir oralaşkan vakıtta şulay şitten көрген vakıtta da meňa bik uzak gana siz bu turmuşda öz ýolugyňyzy tapmagan hem şul vakıtta nişikdir özüňizniň turmuşdan, ijatdan, nersedendir kanagat bulmagan kişi kibirge duýaýdym. Boldumy şunday? Ýok, men harda özümden kanagat tugel. Men eserimni ýazam.
Оңышлы чыкса да мин канәгать түгел. Мин шул кадәр үз-үземә таләпчән. Миңа хатын да әйтә. Син шул кадәр үзеңә таләпчән ди. Менә яхшы чыккан бит инде. Шигырем дә әйбәт ди, матур ди. Менә битем, менә теге җире килеп җитми бит әле менә. Теге җире миңа ошамый менә. Мин шул кадәр үземә таләпчән. Әсәр чыккачсында әле мин яңадан әсәрне эшли алам. Менә мин шундый үземә ул бер караганда яхшы да кебектер инде. Әсәрнең сыйфатын. Ләкин бит яшәү өчен авыр. Яшәү өчен авыр менә шундый да кеше мин. Канәгать булмау нидән? Иҗаттан канәгать булмау нәрсәдән ул? Иҗаттан гына түгел, гомумән тормыштан канәгать булмау турында сүз бара торганда шулай бит инде. Әйе. Беләсезме, эш нәрсәдә дип әйтәм инде мин. Анасын бит инде мин ике бала минем, ир бала, кыз бала, гаилә дигәндәй канәгатьсез нәрсәдән килә. Иҗатка яшь вакытта вакыт бик әз кала. Менә хәзер мин иҗатка вакытым күп, мин бик күп язам бүгенге көндә. Мин туктаганым да юк. Менә берсе язам, икенчесен башлана, икенчесе башлана, берсе бетә. Әле менә конкурста катнаштым, менә бу телләрне үстерү буенча Марат Әхмәтов игълан иткән иде. Анда да минем исемлек дигән повесть призлы урын алды. Менә Казан утларында башлап чыгарга тиеш. Укырсыз. Мин язам, мин туктаган юк. Мин үземә дә шаккатам. Чөнки минем бүгенге вакытта, ничек дип әйтим инде, бала чага белән мәшәкать килергә минем нием юк. Сәбәп юк, чөнки бала үсеп җиттеләр. Тормыш мәшәкатьләре кимеде. Тормыш мәшәкатьләре кимеде. Менә яшь вакытта ул ничектер менә ул бала чага, гаилә ул гомумән иҗатны бик каты артка тарта дип әйтмим мин аны. Күпмедер дәрәҗәдә ул аңа нигә мәшәкать ясый. Тоткарлык, әйе. Ничектер син көне үтеп китә менә шул балалар белмим. Әмма дә ләкин мин барыбер ул вакытны бик каты сагынам. Балалар яшь балалар бит инде әти дип торалар, ул кызык. Ничектер ул теге менә ул вакытны мин сагынам, теге яшь чагым булгангадыр инде. Кызык чаклар. Аннары бит сез бик еш авылга кайта идегез. Сез хәзер кайтам. Хәзер дә кайтасыз. Инде әле гаиләгез, балаларыгыз кичерәк булган вакытта да мин ишетә идем, Хәбир авылда, Хәбир заклап тора дип. Менә авылга тарту, авылга кайтырга омтылу, талпыну, ул күбрәк менә шул иҗади мөмкинлекләрне эзләү идеме? Әллә инде ничектер тормышта үзең генә калырга теләү идеме? Әллә инде туган нигезне сагыну идеме? Нәрсә иде ул? Аны менә төрлечә карарга кирәк. Авылга кайту дигән сүзне менә булай аңлатам мин. Ул вакытта әти, әни исән иде бит әле. Ни өчен кайтам авылга? Бик гади гына аның сәбәбе. Авылга кайтып бакча казырга кирәк. Әти бакча казымый. Әни бакча казымый. Менә минем аяклар хәзер бераз сызлый башлады инде. Мин менә үземне белгәннән бирле мин бакча казыйм. Борнаш авылының Совет урамының 4нче йортында. Менә шул бер сәбәп. Әти исән чагында. Әти әйтәдер, кайт, эш күп. Кайт, эш күп. Әти бик каты теге Алар үзләре колхоз рәисе булгач, тегендә дә үзендә чыкты да, безнең йортта да теге туган йортта колхоз оештырды. Сыердыр, нидер, мәйтәм, нәрсәгә кирәк, юк, оештырды, ансыз булмайды. Яшәргә кирәк ди, фәлән ди, тегеләй ди. Шуңа күрә мин кайта шул колхозда эшлидем. Туган йортның колхозында. Аңлыйсыңмы? Ансы шулай. Ул теге ничектер менә ул яшь вакытта калага тартылу, Казанга, башка шәһәрләргә тартылу ул бик көчле була. Анда ничектер теге авылдан туелган дип әйтмим мин аны. Теге яңа кичерешләр. Калада яңа танышлар, яңа уеннар, яңа мәхәббәтләр, яңа әлләнәселәр, яңа һәм бик күп инде. Теге ничектер авыл ни булып кына кала ул. Артка планда кала. Ләкин менә кайтасың инде авылда җәй көне, карыйсың, авылда рәхәт бит монда теге май айларында кайтасың, шундый сандугай сайрап тора. Хәзер мин кайтам инде авылга, чөнки мин анда хәзер үзем хуҗа булып калдым, йорт бушады. Әни дә юк, әти дә юк дигәндәй, хәзер инде мин анда кайтам, үзем хуҗа булып, чөнки йортны алып барырга кирәк, карарга кирәк. Мин инде ел сайын акчам булган сайын, акча тапкан сайын шунда кайтып ремонт ясыйм. Мин авылны ташлаган юк, авылым минем теге ничектер йортым. Ялтырап тора, Аллага шөкер. Чөнки карап торам. Ул миңа, аннан соң мин аны ничектер әти белән әнинең истәлеге, васыяте итеп кабул иттем. Менә "И туган йорт" дигән әсәрем чыкты минем бәхәс җаннарда. Мин инде уйламадым да публицистиканы бездә халык ирада дип. Менә шушы "И туган йорт" дигән әсәрне халык ничектер бик каты ябырылып, рәхәтләнеп укыдылар, чөнки ул минем туган йорт турында.
Ул минем туган йортна түгел ул. Һәр кешенең туган йорты бар. Әйе. Менә туган йортны бит инде күп очракта ташлап китәләр, я сатып китәләр инде. Я менә ул теге ниндидер бер ностальгия ул йортка, чөнки анда тормыш үткән. Анда без яшь вакытта үскәнбез. Шуңа күрә мин теге туган йортны ташламадым. Менә бу туган йорт дигән әсәрне, әни Исә Муса мин язмаганда булыр дим. Әни үлгәч яздым мин аны. Анда әни образы бик каты көчле. Әнинең кызганып инде менә нитеп инде сагынып мин инде шушы мине. Чөнки әни ул китеп барды, өйгә кайтам. Малай күздән яшь килә. Ир кешеләр дә җылый бит. Менә күздән яшь килә, утырасың. Үй буш, беркем юк. Сөйләшергә кеше юк. Шундай шуннан соң туган әсәр бу. Мин бүгенге көндә үземне сүгәм. Мин үземнән канәгать түгел тагын. Мин төпчек малай бит. Әнчеп киткәнсең мин нидән? Мин төпчек малай, ир малай. Мин анда калырга тиешим, туган йортта. Мин анда яшәргә тиешим. Бер нигә бер гади генә бер авыл кызына өйләнеп, бер 5-6 бала ясарга тиешим мин анда. Эшләмәдем бит мин шуны. Хәбир абый, әминә бит авылга бит кайткан идегез, авылда бит тордыгыз. Тордым, әйе. Сез бит безнең Әлмәндәр авылындагы мәдәният йортында, Әйе. Зав клуб дип әйтик инде без аны, бит шулай дип әйтәбез иде. Шунда клуб мөдире булып эшкә килгән кеше. Мин бик яхшы хәтерлим. Безнең 14-15 яшьлек вакытлар һәм анда да Хәбир Ибраһим гади генә клуб мөдире булып эшләмәде бит ул. Дөресен генә әйткәндә, авылга иң беренче дискотека алып кайткан кеше бит сез. Әйме? Глобуска пластилин ябыштырып, көзгене ватып, аңа көзге кыйпылчыклары ябыштырып, төсле утлар алып кайтып. Шуларны беләсеңме? Мин беләм, минем клубка чыгып йөри башлаган яшь кыз, яшь җилкенчәк вакыт. Һәм Әлмәндәр клубында менә дигән дискотека барлыкка килде. Бөтен күрше тирә-яклар шул дискотекага киләләр иде, әйе. Беләсеңме эш нәрсәдә? Мин әйтәм ич менә теге сөйләдем, мин авыр халәтем булды дип. Теге нидә эшләгәндә, Булгарда бит мин продленкада эшләдем. Шуннан мин инде миңа куйдылар нигә Әлмәндәр клубына. Менә шундан терелдем мин. Это вот уршетен булсын, это моя стихия. Культура, мәдәният, анда җырлау, сөйләү, нитү, минеке. Вот это моя стихия. Мин килеп әйтәм шушы стихия. Туктам әйтәм, болай гына яшәп булмый бит инде. Монда күп эшләр менән әйтәм. Беразны күрсәтергә кирәк инде. Аннан соң мин иң элек дискотекага хәтлек хулиган майларын җыеп яшьләрне. Җыйнап, Әхәт Гафарның нигән куйдым, әсәрен куйдым. Һәм без катнаштык шуның белән иде. Халык театры фестивале, һәм безгә ниндидер бер лауреат исеме дә бирделәр инде. Үзем дә уйнадым мин анда. Менә алар белән без халык театры ачып җибәрдек анда. Аннан соң без Казанга барырга тиешик, нәрсә безнең юлга аркылы төштеләр, һәрвакыт шулай булды. Миңа ни өчендер кыстылар анда мине. Кыстылар анда, каршылыклар күп булды. Шуннан соң дискотека. Барып Хәмит абый янына кердем, Вәлиев янына, колхоз рәисе янына. Хәмит абый әйтәм, анда болай булмый бит инде. Аксы бит әйтәм культура. Хәмит әйтәм бөтен җирдә популяр әйбер әйтәм дискотека. Чынлап та ул самый теге иң популяр вакыт ди дискотекаларны. Әйтәм, акча бирәләр әйтәм нигә? Аппаратура алыйк әле. Бар ди, бирәм син акча ди. Менә Гадиш абый белән без Гадиш абый беләсең? Әйе, беләм. Аның машинасына утырып киттек Казанга. Бөтен ниләрне җыеп карап чыктым мин монда, бөтен сумнарны, ниләрне, бөтен җирен, аппаратураны. Без кайтып төшкәндә, бөтен Әлмәндәр майлары җыелышканнар, безне көтеп утыралар. Кызык инде. Мин бик яхшы хәтерлим бу вакытларны. Анда Хәсим дигән җегет бар иде. Ул Хәсим миңа булышты инде теге ни буенча, репертуар буенча, анда музыкасын да табарга кирәк бит әле. Әйе. Шуны ачып җибәрдек без моны. Моңа без әле куштык диско-клуб Робот М ди. Әйе. Аны хатын сорый, нисәсен ул М ди, мәйтәм, каян белим. Робот М мәйтәм, менә шулай ошады мәйтәм миңа. Аның белән әле без гастрольләргә бардык әле чит ниләргә, авылларга. Бер вакытта ватылды аппаратура. Безне чак кына кыйнамадылар. Аннан соң инде булды анда хәлләр. Шулай нитеп нормальләштеп айырыштык инде. Аннан соң тагын барып яңадан куйдык. Шулай итеп менә жүрдек. Шулай итеп иште монда культура. Ну, менә озак шәп булмады. Бер елдан соң Казанга китәргә туры килде. Менә сез киткәннән соң клубтан ниндидер үзенә бер төрле шундый моңсулык калган иде. Аннары соң тиз генә әле ул җайланып китте ул дискотекалар. Ләкин менә бер мәл ничектер клубта шундый күңелсез булып, ул дискотекалар ничектер моңсу булып калды. Безнең тормышта, безнең ниндидер уртак менә шундый кызыклы, матур вакыйгалар булган, әйбит. Күңелле шуларны искә төшерүе һәм мин бик шатмын менә сезнең шушлай
үз юлыгызны табып, үз юлыгыз белән халкыбызга шушындай әсәрләрне бүләк итүегез белән, менә тәкәрлек турында да, ялгыз тәкәрлек турында да бүген искә төшердек. Миңа калса, ул да сезнең тормышыгызда ниндидер зур роль уйнаган әсәр, фильм төшү. Менә безнең авылдашлар арасында, якташлар арасында сезне хәбир, шын мәгънәсендә язучы диеп таныткан, аларны ышандырган сезнең каләм кешенә әсәрләрнең берсе иде ул бит. Менә беләсеңме, мин бер качан да тәнкыйтьчеләр өчен язмадым. Мин уйлабым да, миңа тәнкыйтьчеләр бармалар, юкмы дигәндәй. Менә минем ул бәхетем. Кайбер язучылар бит тәнкыйтьчеләргә карап язалар. Тәнкыйтьчеләр нәрсә әйтә. Аларга ярарга тырышып. Аларга ярарга тырышып. Миндә андый ярак юк. Минем өчен халык. Шуңа күрә менә мин керәм, китапханәләрдә карыйм. Миннән сорыйлар: "Хәбир абый, китабын алып килмәдеңме? Монда җитми сезнең китабыгыз, кулдан кулга йөри." Аннан соң калганнарын карыйм, инде бер-ике китап ята, каядыр анда кемнәрдер томнар китаплары тора. Минем инде китаплар саргайып беткән, таушалып беткән. Менә зур бәя кая. Минем өчен иң зур бәя шушы. Менә шушы бәя минем өчен бик зур нәрсә, чөнки димәк мин юкка гына язучы булмаган. Димәк, минем укучыларым бар. Безнең бүгенге көндә идейный романнар, идейный повестьлар бик әз. Безнең һаман шушы вакыйга язуга сүрәтләү, теге кемдер җылатып кына, кемдер теге гыйбрәтле тормышын биреп кенә булмый. Бүгенге көндә идейный романнар, менә мин әйтәм, идейный минем әсәр яздым. Аркаил Зәйтулла аңа бик зур бәя бирде. Һәм безнең башка тәнкыйтьчеләр дә исемлек дип атала. Менә исемлек, ул философия. Менә син исемлеккә кергәнсең, син бүген бар. Исемлектә син юк, син дөньядан чыгып каласың. Менә шушындый фәлсәфи әсәрләр бездә булырга тиешләр. Чөнки без нидә генә калырга тиеш түгел, мелодраматик нидә генә дәрәҗәдә генә калырга тиеш түгел. Кеше якты эзе белән, хезмәте белән исемлеккә кергә тырышырга тиеш. Шуңа күрә әйтәм мин нәрсә? Минем дөресен әйткәндә бүгенге көндә мин бит әле язучы гына да түгел. Теге Башкортстанда йөрибез бер вакыт, нидә поэзия көннәре булды. Шунда бит инде шигырь генә укып булмый. Анда Аркаил Зәйтулла бар, анда безнең Ракит исемле кешебез бар, нидә Чаллыда язучы. Ул бик актив кеше. Инде шушы татарлар эше буенча. Менә ди Аркаил әйтә, безнең арада үз профессиясын дөрес сайламаган язучылар бар ди. Шуларның берсе ди Хәбир Ибраһим ди, ул җырлый ди. Хәсидә җырлап бирәчәк ди. Мин бүгенге көндә ничектер тавыш ачылып китте, җырлый башладым мин. Шигырьләрдә укырга өйрәндем һәм минем юморлар, мәзәкләрдә укыйм инде. Барган җирдә мин чыгыш ясап кайтам. Минем хәзер теләгем мин шул кадәр өлгереп җиткән. Менә мин бүгенге көндә бездә бит инде татар диаспоралары күп бит инде. Менә шулар белән эшлисез бит инде күбрәк. Минем алар белән бик каты очрашасым килә. Менә хәзер мин Сочидагы диаспора белән сөйләшәм. Үз акчама түлим дә мин китәм дә барам, алар белән очрашам, алар мине көтәләр. Санкт-Петербургка барасым килә. Менә Башкортстанда җөреп кайттык. Кыргызстанда булдым мин. Анда җылап каршы алалар. Беләсезме? Анда мин җырлыйм, шигырь сөйлим, анда мин юмор сөйлим. Менә шуңа күрә әйтәм, безнең бүгенге көндә шушы диаспоралар белән, менә читтәге милләттәшләр белән күбрәк очрашулар булсын иде. Мин бүгенге көндә алар алдында шигырь ясарга әзер. Минем бөтен талантым җитә. Шуңа күрә минем менә шушы теләгем бик каты көчле. Инде иҗат мәсьәләсендә мин инде үземнең укучыларыма, якташларыма хилафлык китердем дип уйламыйм, чөнки хәлдән килгәнчә тырышып язам инде үземчә. Бүгенге көндә мин үземне ретро язучы дип әйтәм. Ретро нәрсә ул? Күбрәк менә теге алдан булган әйберләрне искә төшереп, теге хәтергә сеңдереп яза торган язучы мин. Менә бу роман да бәхетсез җаннар минем ретро роман дип атала. Ретро. 80-нчы еллар турында күбрәк язарга тырышам мин, менә 90-нчы елларның теге перестройка вакытларын. Әле бүгенге заманны мин бик аңлап тормыйм. И леккәге мәхәббәтләр искә төшә, аларны язам инде. Гашыйклык инде миндә һәрвакыт көчле булды инде. Ул миңа бәлки зыян да китергәндер инде тормышта. Ну, минем шундый калыбым шундый, ничем. Гашык булу бүген сезгә ниндидер үзегезнең тормышыгызда үзгәрешләр ясау мөмкинлеген дә бирде бит. Менә мин сезне бүген бик бәхетле ир кеше итеп күрәм, мәсәлән. Мин бик бәхетле менә бүгенге көндә хатыным белән бик каты аңлашып яшибез. Ул да минем ничектер әдәбиятны аңлый, һәрбер язган әсәрне укып бара. Минем инде андый нәрсә булмады. Битараф булдылар теге ничектер гаиләдәге кешеләр. Мин бүгенге көндә минем кызым менә рәссам,
Benim yanında işli, resimler bik motor yasıyor, avantgard, yedim tege genetический nesere birligenler. Özüm resim yasıyor bilmeyim. Ömür boyu künleştim, resim yasıyor bilgen kişiden. Mene hатын bilen, şundan da bugün günde bik özü bir-birinden anlaşıp yaşayız. Balalarınız kabul etti mi? Yana turmuşunu. Yok, ben bir bağlar bilen ayrışmadım. Ben bugün günde bağlar bilen ayrışmadım. Bugün günde bağlar bilen dostana yaşayıp. Bik ni problemi yok. Onlar beni anladılar. Ben onlara anlattım. Bütün barısında söyleyip durmayayım. Barısında anlattım, onlar beni anladılar. Anlayıp yaxşı betindi. Onlar beni öpkelemediler. Onlar da betindi, beni çıktı betiminde 28 yaşta taşıp gitmedim. O bedeli yana gana buldu. Ayakka bastırdı. Ayakka bastırdı. Ben bağlarını ettim. Ben bir kaçından ettim. Bağlarını taşımayacağım. Çünkü bala etisi bilen ösürge deyir. Etisi bilen üsmegen bala ol, her vakit nevmiz bala. Nevmiz bağlar bizge gerek değil. Benim etiğim var diye üstünler. Benim etiğim var. Etiğim benim en yaxşı kişi diye üstünler. Ben şu nidemin, şu tegalimatını ben alğa sürem. Çünkü bugün günde bir köp hatunlar yalğızına bağlarını üstüreler. Onlar indi üzerindeki çürmelerin köngüllerini. Barabir ol balağa etik gerek diye bileyim ben bugün günde. Kabir abi, sizge bu yıl 65 yaş tola. Şulay bit. İyi. Yürek nişeydi? Hatun aytayın desin bir gerek burada oturmuyorsun diye. Turasına gidiyorsun yazasın diye. Tege ne diye bir kata tege şahkumluk şeysin diye. Ol tege tanıştırmışka öğrengen olgan indi. Özüne yaşagaş kadar min bulgaç indi çıktı beteyim. Min bitin kadar publiçni kişi adresin etkende. Gel işraşular tege, gel siyonkular, gel neler degende. Her halde 65 dip his etmisiz. Yok. Özümne yaş etip his etem ağırmaganda. Kabir abi, mine tapşırığımız ahırına yakınlaştı, değil mi? Biz indi bugünkü tapşırığımızda şiirgizne birsingine bolsa da işittik, çünkü bütün icatını bir tapşırıda berip bitirүү mümkün tugul. Yalğız tekerlikten üzük de qaradık, təqdim ettik tamaşaçılarımızga. Indi siz aytdınız, men jırlayım da dediniz. Ede tapşırıda bir kuplet bilen bolsa da jır bilen tegelligeli. Kabir İbrahim'nin jırlaganını da işitsinler. Sağınğanda ak bulutqa qara, ak bulutlar bulup meni ağam. Şıbır şıbır yağmur yava dime, göz yaşları bulup meni tamam. Şıbır şıbır yağmur yava dime, göz yaşları bulup meni tamam. Ne şunday ajar? Bek zor rahmet bugünkü tapşırığımızda qatnaşıp, mine şulay işkirsiz özünüzün fikirleringizni jitkirgen için. Men sizin bilen sağollaşam, hem elbette yanga kitaplar, yanga basmalar, yanga şiir jıyıntığında kitip kalam. Hürmetli tamaşaçılarımız, bugün Dünya Stüdiyasında konakta şair, prozaik, dramaturg Tatarstan'ın at kazangan sənğət işliklisi benim yaktaşım Kabir İbrahim idi. Öngömeni İnce Şahidinov alıp barda, kilesi şiraşılarga kadar sağollaşabız.